2021 елның беренче январена безнең 292 кеше үлгән булып тора. 2020 нче ел дәвамында бу узган елга карата унсигезгә арткан булып тора. Декабрь аена караганда безнең ике кешегә арткан. Ой, туучылар. Туучылар безнең 292 булып, унсигезгә арткан булып тора. Ә инде декабрь аенда 13 бала туып, икегә арткан булып тора. Үлүчеләргә килгәндә, безнең инде бу иң соңгы саннар, 524, бу инде 44 кә арткан булып тора. Ә декабрь аенда, күргәнегезчә инде, 30 булып, бу унсигезгә кимегән булып тора. Язылышу безнең утызга кимесә, аерылышу 27 гә кимегән булып тора. Аерылышуның кимүе уңай динамика, ләкин менә декабрь аена караганда безнең узган елга карата бергә арткан булып тора. Инде язылышу дүрткә кимегән булып тора. Демографик күрсәткечләр республика буенча караганда, алдагы слайдта. Безнең 9,2 процентка арткан булып тора, ә республиканыкын караганда 27 процентка арту. Бу безгә инде тынычланырга дигән сүз түгел, ләкин республика күрсәткечләренә караганда бу бездәге үлемнең инде чагыштырмача ким икәнен күрсәтә. Гомуми үлем структурасына килгәндә, безнең кан әйләнеше белән бәйле үлемнәр 20 проценттан булып тора һәм ул алдагы чыгышта да әйткән идем инде, безнең онкология кимеде һәм зур гына санга, бу инде еллыкка караганда унсигезгә ким булып тора, ә декабрь аена караганда, кызганычка каршы, безнең икегә арткан булып тора. Ә кан әйләнеше нә бәйле үлемнәр декабрь аена караганда бишкә кимегән булып тора. Тышкы сәбәпләр безнең еллык караганда да, айлыкта да кимегән. Ашкайнату системасы арткан, сулыш алу системасы безнең бик күпкә арткан булып тора, 43 кә. Һәм инде Башка авырулар, бу инде нигездә хроник авырулар, унсигезгә арткан. Бу айлык караганда да менә бу хроник авыруларныкы икегә арткан булып тора, ә сулыш алу системасы үзгәрешсез калган. Моны инде мин тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, менә шушы барыбер дә безнең вирус авыруы белән бәйле дип әйтәсем килә. Менә бу кан әйләнеше һәм инде сулыш алу системасына бәйле үлемнәрнең артуы шушы нәтиҗәгә килергә мәҗбүр итә дип әйтер идем. Барлыгы инде безнең эш яшендәгеләрнең үлеменә килгәндә, ул 86 булып узган елга карата кимегән булып тора алдагы слайдта. Декабрь аена караганда да бу бишкә кимегән. Йөрәк-кан тамыры авырулары безнең икегә арткан, онкология кимегән, ә айлыкта караганда болар үзгәрешсез булып тора. Тышкы факторлар кимегән булып тора, ашкайнату системасы, сулыш алу арткан һәм инде башка авырулар кимегән булып тора. 55, 60, 70 яшь аралыгында үлүчеләргә килгәндә, безнең барлыгы 66, бу узган елда шушы ук санда булган булып тора, ә инде декабрь аена карата кимегән. Гомумән, декабрь аеннан караганда, менә бу ике төрдән дә караганда инде, әлеге категориягә караган үлемнәр безнең сулыш алу һәм башка авыруларныкы гына арткан булып тора, башкалары инде уңай динамика биреп, кимегән булып тора. Үлем структурасын караганда, безнең инде яшь аралыгында 80 яшьтән югары үлемнәр безнең еллыкта да, айлыкта да кимегән булып тора. Безнең инде 60 яшьтән югарылары, мин декабрь аендагы чыгышта да әйткән идем, арткан һәм күпкә арткан булып тора. 47 гә артса, ну, нидә инде, менә бу декабрь ае кисемендә караганда, безнең бөтенесе дә кимегән булып тора. Эш яшендәгеләрнең үлеме 86 булып узган елга карата өчкә кимегән булып тора. Эш яшендә вафат булучылар декабрь аенда безнең Актаныштан икәү булып тора. Монда инде кайсы табибка караганнары күренә һәм инде Пучыдан берәү. Болар буенча безнең инде Айдар Әхмәтович тулырак конкрет анализлап китәр. Бөтенесе еллыктан караганда 69 үлемнең безнең унөче Актанышка туры килсә, Пучыда икенче урында, җиде үлем, Аккүздә, Сәфәр, Суксу, Такталачык җирлекләрендә бишәр үлем. Бу авыллар өчен бик күп сан булып тора. Уразайда дүртәү, Әтәс, Киров, Түке җирлекләрендә өчәр, Кәзкәй, Богады, Мәсәде, Ямалы кебек җирлекләрдә, бигрәк тә менә бу Мәсәде җирлегендә инде кечкенә, аз кеше яшәгән җирлектә икәү булуы бик күп саннар, ә калганнарның таблицада күрәсез, берәр үлем. Асылынып үлүчеләр безнең декабрь аенда берәү һәм бу инде Пучы җирлегенә туры килә. Бу врачларның эшчәнлегенә килгәндә, безнең беренче өчлектә, беренче урында инде Хаҗиева Миләүшә Сәяфовна, икенче урында Эльвира Юнировна Забирова һәм Лилия Илгизовна Мөхәммәдиевалар булса, соңгы урыннарда безнең Минхуҗин Ленар Солтанович, Наилә Рафаэловна һәм Кадрия Әнисовналар булып тора. Бу, игътибар итсәгез, узган елдагы нидән инде күрсәткечләрдән аерылып тора. Моңа инде безнең диспансеризация үтү дә керә һәм менә алдагы санап киткән үлем категорияләре, эш яшендәге үлемнәр барысы кергән. Аракы сатуга килгәндә, бу инде алдагы слайдта безнең каршылыклы фикерләр уята торган каршылыклы мәсьәлә инде, иң кыен анализларның берсе булып тора. Монда безнең инде узган елга карата декабрь аенда арту күзәтелә, моңа кадәр безнең әле гел кимүгә килә иде. Монда безнең динамика да бирмәгән очракта, Кәзкәйдә инде безнең сатылмый булып тора. Усы, Мәсәде, Әтәс, Айман, Сәфәр, Актанышбаш һәм Күҗәкә җирлекләрендә кимегән булып тора. Ә инде Пучы, Киров, Актаныш җирлекләрендә бер кешегә 2 литрдан да күбрәк туры килә. Бу нык арткан булып тора. Менә процентны караганда да Пучыда 163, Кировта 137 һәм 102 процентка Актанышка туры килә. Ә инде динамикада килгәндә, безнең шулай ук Усы, менә монда Күҗәкә безнең өскә менде, Сәфәр җирлекләрендә, Такталачык, Мәсәде, Чулманарат җирлекләрендә кимегән булып тора. Ә инде 195 процентка безнең Түкедә, бу инде Түке җирлеге өчен юл өсте дә түгел, нык арткан сан булып тора. Моның буенча инде авыл башлыгы белән сөйләшү булды һәм бу инде үзендә алдагы ниләрдә анализда да инде безнең авыл башлыкларының менә шушы үзләренең шушы вакытта күпләп оприходовать итү белән бәйләп аңлаталар, ләкин барыбер дә бу каршылыклы фикер булып кала бирә. 163 процентка Пучыда, әле юл өсте, ансын да аңларга була. Менә монда Богадыныкы безнең күп һәм Яхшиныкы, Кировныкы барыбер дә аракы сатуны без инде киметергә дигән максат куйганбыз икән, авыл башлыклары, менә моңа үзегездә тирән анализ ясасагыз иде. Январь анализында менә боларга без аерым тукталып китәрбез һәм инде Түке авыл башлыгына да шушы анализны ясарга дигән бурыч куелды. Ә еллык анализга килгәндә, безнең шулай ук Усы, Әтәс, Мәсәде, Айман, Актанышбаш, Күҗәкә, Яхшый, Сәфәр җирлекләре алдынгы урыннарда булып тора. Безнең киметкән менә Югары Яхшый белән инде туктаса, Күбе, иң күбе безнең шулай ук Пучы, Киров, Актаныш, Байсар, Суксу, Кормаш җирлекләренә туры килә. Ә динамикада биргәндә, Усы, Мәсәде, Әтәс, Яхшый, Байсар, Чулманарат, Тат-Суксу җирлекләрендә безнең күпкә кимегән булып тора. Бер кешегә туры килү буенча инде. Ә нидә, Пучыда безнең 123 процентка арткан булып тора. Һәм инде бу 23 тә 3 литр туры килә. Пучыныкы нык зур сан булып тора инде бу. Моның буенча да авыл башлыгына шулай бурыч куелды. Гаиләдәге җәнҗалларга килгәндә, безнең декабрь аенда дүртәү булган, бу Актаныш, Актанышбаш, Байсар, Суксу җирлекләрендә ел башыннан барысы 69 җәнҗал. Моның буенча безнең инде Актанышта 35 туры килә. Актанышбашта бишәү, дүртәр безнең туры килә Уразай, Пучы, Әлем, Суксу җирлекләренә, Богады җирлегендә икәү, ә монда инде таблицада күренгән башка җирлекләрдә берәр җәнҗал. Янгыннарга килгәндә, безнең декабрь аенда биш янгын булган, ә ел буена бөтенесе 34 янгын. Һәм менә шушы биш янгынның Актанышта булганы бакча йортында, бу инде электр җиһазларының, кергән электрның төзек түгеллеге аркасында дип аңлаттылар. Ә инде Аккүз, Айман, Кормаш, Иске Кормаш һәм инде Татсуксу җирлекләренең һәрберсендә дә мунчалардан чыккан янгыннар булып тора. Бу инде перекал печи, артык кыздыру аркасында һәм инде Энгель Иванович тарафыннан да узган айда менә шушы анализ ясау, мунчаларда инде электр җиһазларының төзеклеген карап чыгу бурычы куелган иде. Моның буенча без инде январь аенда анализлап китәчәкбез моны. Һәм менә еллык янгыннарга мин инде декабрь аенда 11 айлыкка характеристика биреп киткән идем. Анда безнең инде ун янгын йортларга туры килсә, алты янгын мунчаларга туры киләдер иде. Менә бу еллык анализны ясаганда безнең ун янгын йортка туры килсә, унысы мунчаларда чыккан янгын булып тора һәм инде күп булган янгыннардан сарайлардан сигезе була. Шуңа күрә нигездә безнең инде йортта һәм менә шушы мунчалардан чыккан булып тора. Һәм авыл башлыклары алдагы январь аена анализ ясаганда, без инде анализ ясап ясаячакбыз менә шушы электр җиһазларының инде төзеклегенә һәм АПИ дибез бит инде, янгын куркынычсызлыгын тәэмин итә торган җиһазларның куелышына без еллык анализны ясап китәчәкбез. Шуңа күрә саннарыгызны җибәреп бетерсәгез иде. Монда янгыннар безнең иң күбе Актанышка туры килә, бишәү, Аккүздә өчәү. Бу инде авыл җирлеге өчен меңнән ар меңнән кимрәк кеше яшәгән җирлек өчен күбрәк булып тора. Әлемдә, Богайда икәү, Тукталачыкта өчәү, Түкедә, Кировта икәү булса, Иске Кормаш, Татсуксуда өчәр һәм башкаларында күрәсез инде, берәр янгын булып тора. Алга таба безнең инде социаль контракт буенча ярдәмгә килгәндә ел башыннан 50 ярдәм алынган. Декабрь аенда без инде кызурак темплар белән калган ярдәмне алып бетерергә әйткән идек. Авыл башлыкларына, кызганычка каршы, безнең декабрьдә бер генә ярдәм дә алынмаган булып тора. Менә шушы 50 социаль контрактның безнең Актанышта унөче туры килә, Әлемдә, Уразайда безнең бишәр контракт белән ярдәм алынган, бу инде авыл башлыкларының актив эшчәнлеген билгели. Татсуксу, Чалманарат, Байсар җирлекләрендә дүртәр булса, Такталачыкта өчәү, Кәзкәй, Теләкәй, Яхшы җирлекләрендә икәү һәм инде менә монда таблицада калган җирлекләрдә берәр һәм инде кызганычка каршы менә монда 16 авыл җирлеге, калган җирлекләрдә безнең инде уникесендә, әй сигезендә була, сигезендә бөтенләй бер төрле дә ярдәм алынмаган булып тора. Табигый үсеш, бу безнең инде район башлыгы белән килешүгә дә кертелгән таләп булып торадыр ия. Менә монда безнең шушы килешү нигезендә үтәлгән җирлекләр, уңай динамика биргән җирлекләр булып тора инде узган елга карата. Актанышбаш, Әлем, Иске Кормаш, Чуракай, Усы, Кәзкәй, Юмалы һәм Иске Байсар җирлекләре. Уртача инде зонадагыларны шулай ук таблицада күрәсез. Ә инде начар дибез, Тискәре динамика биргән җирлекләр, Лаеш, Яхшый, Күҗәкә, Түке, Әтәс, Сәфәр, Аккүз, Киров, Пучы җирлекләре булып тора. Безнең инде план буенча минус 7,76 куелган иде. Безнең минус 9,02 булып, 1,76 га минус инде бу безнең үтәлмәгән булып тора. Республика белән район башлыгы арасында булган күрсәткечтә дә, шуңа күрә бу инде алдагы елга карата уңайрак, ләкин барыбер дә безнең бу критерий үтәлмәгән булып тора. Үтәп чыккан җирлекләргә инде җирлек башлыкларына рәхмәт әйтеп китәсем килә. Ә инде тискәре динамика булган җирлекләргә агымдагы елда үзегезгә максат куеп, шушы саннарны нык төбенә кереп, уңай динамика бирерсез дигән теләктә калам.